Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мин Илмира Шарифуллина булырмын. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мошенниклардан сак булыгыз. Соңгы вакытта алдану очракларының артуы күзәтелә. Изге Рамазан айы тәмам. Азнакайда ураза гаетен бәйрәм иттеләр. Мәдәният хезмәткәрләре көне уңаеннан зур бәйрәм чарасы узды. Азнакайда фиджитал футбол буенча район башлыгы кубогына ярышлар узды. Бу һәм башка хәбәрләр хакында тулырак мәгълүмат безнең бүгенге чыгарылышта. Соңгы вакытта җәмгыятебез халкы телефон, интернет аша мошенникларга зур суммада акча күчерә. Күпчелек очракта аны берничек тә кире кайтарып булмый. Азнакай районында да кырыгалдарлар һөҗүме көчәя бара. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торуга карамастан, кызганычка каршы алар кармагына эләгүчеләр һаман да очрап тора. Ичке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, 1987 елда туган Азнакай кешесе Telegram мобиль кушымтасы профиленә хокуксыз керү мөмкинлеген алган билгесез затны җинаять җаваплылыгына тартуны сорап мөрәҗәгать иткән. Зыян күрүче сүзләреннән аңлашылганча, аның банк счетыннан 50 000 сум күләмендә акча урланган. Бу әле күп очракларның берсе генә. Мошенниклар масса күләм рәвештә бурычлар һәм түләмәүләре өчен янаулар белән хатлар да тараталар. Шәһәр халкы чит номерларга җавап бирәме? Без сорашулар үткәрдек. В основном игнорирую. Это неинтересно дип әйтәм. Я обычно эндәшмим аларга. Просто скидываю, не отвечаю ничего. Я трубки не поднимаю, просто скидываю. Хазар много мошенничеств, поэтому лучше не брать, если незнакомый номер. Кем кирәк, напишет. Мошенниклар, конечно, бик күп. Көнгә 2-шәр мәртәбә, 4-тәр мәртәбә үземә дә шалтыраталар. Туганнарга шалтыраталар, дусларга шалтыраталар. Без инде аларның беләбез нинди эш белән эш иткәннәрен. Алар менә безнең сыман бездән дә олырак булган өлкән яшьтәге кешеләрнең бер катылыгыннан файдаланып, аларның бөтен булган акчаларын суырып алалар. Иң мөһиме, күбрәк аңлату эшләре алып барырга кирәк, ди Мәгариф бүлеге ветераннары җитәкчесе. Мин андый хәбәрләр булган чиракта үзебезнең администрациядән шундый сак булыгыз дигән, полициядән сак булыгыз дигән хәбәрләр килгән чиракта мин һәрбер группаларга җибәрәм, һәрбер ветеранга җиткергә тырышабыз без. Алданмасыннар дип. Таныш булмаган кешеләрнең алгоритмнарына ярергә ярамый. Бу төшенчәне һәркем аңласын иде. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Азнакайның Тау яшьләр үзәгендә медиа грамоталылыкка өйрәтү чарасы узды. Анда мәктәп укучылары һәм студентлар катнашты. Чараны уздыруның максаты медиа дөньясында район яшьләренең белемнәрен арттыру. Аның инициаторы һәм оештыручысы Азнакай яшьләр үзәге коллективы. Очрашуда шәһәр мәктәпләреннән 9-нчы сыйныф укучылары һәм Азнакай политехник техникумы студентлары, педагоглар катнашты. Сүз социаль челтәрләрне алып бару, анда төрле фишкаларны урынлы куллана белү хакында барды. Яшьләр үзәге белгече Эдгар Шайдуллин Telegram каналдагы мөмкинлекләр, контент планы турында слайдларга нигезләнгән материалларны кулланып чыгыш ясады. Посмотрим по мере вовлеченности, насколько вам будет интересно получить ту или иную информацию, будем двигаться. Также поговорим, как составлять контент-план и для чего нужен контент-план. Также поговорим о фишках и возможностях. Монда алган күнекмәләр һөнәр үзләштергәндә дә ярдәм итәр диләр яшьләр. Меня интересует направление обществознания. Мине җәмгыять белеме юнәлеше кызыксындыра. Мин юридик фәннәр факультетына укырга керергә ниятлим. Криминалист булырга телим. Җәмгыять белеменнән республика олимпиадасында катнашып балларда җыйдым. Киләчәктә дә шул юнәлештә барырга телим. И в будущем тоже хочу идти в этом направлении. Әйе, интернет киңлекләрендә мөмкинлекләргә чикләр юк, тик аларны урынлы куллана белергә генә кирәк. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. 30 март көнне мөселман халкы үзенең изге бәйрәмнәренең берсе булган ураза гаетен бәйрәм итте. Бу уңайдан районыбыз һәм шәһәребез мәчетләрендә гает намазлары укылды, вәгазьләр тыңланды, тәкъбирләр әйтелде.
Шәһәрнең Ак мәчетендәге очрашу Коръән аятләре укудан башланды. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, илләребезгә муллык, һәрбер гаиләгә татулык, иминлек теләде. Барыбызга да инсафлылык иңсен иде, барыбызның да күңелләре киң булсын иде, йөрәкләре улы булсын иде. Бер-беребезне яратып, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, улылар улыны, кешеләр кешене, ата баланы, бала атаны хөрмәт итеп, матур итеп, күрше белән күршене хөрмәт итеп, менә шушы илаһи дөньяның матурлыгын күреп, рәхәтлеген күреп, матур итеп яшәргә насыйп булсын иде барыбызга да. Алга таба районның имам хатибы Азат Талибуллин гает намазын башкарды. Рамазан айында мөселманнар ураза тотып, тәрәвих намазлары укыдылар, дугалар кылып, ятимнәргә, авыр тормышта яшәүчеләргә, балаларга садакалар таратып, изге гамәлләр кылдылар. Мубарак болсын Рамазан шәриф айыбызның тамамлануына багышланган бәйрәмебез. Айдул Фитр. Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан айындагы кылган гамәлләребезне кабул әйләсен, уразаларыбызны кабул әйләсен. Аллаһ Тәгалә менә киләчәктә дә шул иманыбыздан аермасын, инде уразалар тотып, киләчәк уразаларын шулай сагынып көтеп алып. Халык бик күп. Әйтергә кирәк, менә мин шатланам, бала чагаларның булуы да әйбәт. Менә шулай бергә матур гына итеп яшәргә язсын, исәнлек саулык булсын. Барыгызны да бәйрәм белән. 90-нчы елларда Ак мәчетне башлап җибәрүдә катнашкан, мәдрәсәдә беренче дәресләрне укыткан зур хөрмәткә лаек аксакал Имам Гали Сиддиков та бәйрәмдә катнашып, теләкләрен җиткерде. Озакайда яшәйм шушы мәчеттә. Аллаһның рәхмәте, хезмәт иттем. Аллаһка шөкер, шушы мәчетне, мәдрәсәне. Бөтен бәндәләргә, Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләренә, һәммәләребезгә, кемнәр булуга карамастан, Аллаһ Тәгаләнең мөмин мөселман рәхмәт нурлары белән нурланып, Аллаһ Тәгаләнең һәр ике дөнья рәхмәтендә куанып итәргә язсын. Бәйрәмдә катнашучылар Аллаһ Тәгаләдән ил көннәребезгә тынычлык, иминлек сорыйлар. Бер көн эчендә намаз проекты кысаларында мәчетләр дә халык белән тулып торган. Башлаган Гөлшат ханым алдыннан бер проект. Ураза вакытында моны без дәвам иттек инде. Минем инде намаз за дин дигән проект булды. Анда да шул кадәр уңышлы бара. Яңадан яңа кешеләр киләләр менә. Шул кадәр күп кеше килде. 40-тан да артты, утыртырга урыннар булмады, искитмәле булды. Изге ураза айында чиста күңелдән укыган дугалар, теләкләр кабул булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясе. Бәби көтүче булачак әниләргә яңалык. Азнакай бала тудыру йортында ислам кануннары белән бәби таптыру хезмәте эшли башлады. Сюжетыбыз шул хакта. Дөньяга яңа туган сабый аваз салды. Районның бәби тудыру йортында беренче тапкыр чын ислам кануннарын саклап бала туды. Мин бик бәхетле әни, чөнки сабыемны чын мөселманча, аның бөтен шартын үтәп тудырдым, ди Мөслим районыннан килгән Айгөл Камалетдинова. Азнакай шәһәренең роддомында икенче баламны таптым. Миңа бик ошады. Ислам дине буенча, ислам кануннары буенча таптым. Монда bütün требованиялар да үтәлде минем карашым буенча. Ана белән сабыйны тантаналы рәвештә котларга район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев, ЗАГС бүлеге җитәкчесе Айгөл Хәсәнова, гаилә әгъзалары, якыннары килгән иде. Менә сезнең шушындый бәхетле минутларыгыз, икегезнең мен аерымын әйтим, әни дип әйтеп, или бабайлар дип, әниләр дип. Бүген сезнең барыгызның да менә шушындый зур, иң бәхетле минутларыгыз. Инде үзебезнең район җитәкчелеге исеменнән сезне шушы көнегез белән чын котлыйм. Мөселман кануннары буенча бәби тудыру өчен бездә бөтен шартлар да бар. Тирә күрше районнардан безгә мөрәҗәгать итәләр икән, бу безгә зур җаваплылык һәм горурлык өсти дип белдерде акушер Алсу Зәйнуллина. Беренче булып менә Айгөл бәбәй алып кайтты. Мөслим районыннан килеп, рәхмәт безгә ышанып килгәне өчен. Аңа инде халал питание, отдельный палата билгеләдек. Хатын-кызлар гына баланы таптылар, тудырдылар, акушеркалар, врачлар. Ислам дине ул яшәү рәвеше. Мөселман кешесенең дөньяга килүе дә тулысынча ислам кануннары белән, Коръән нигезләре аша булырга тиеш. Илмира Шәрифуллина, Әлфия Иксанова, Дилназ Хөснуллина, Азнакай телерадиокомпаниясе.
Мәдәният хезмәткәрләре көне уңайыннан Азнакайда тантаналы чара үткәрелде. Мәдәният хезмәткәрләре алар зур хезмәт башкаралар. Алар тырышлыгы белән мәдәни мирас саклана, яңа талантлар ачыла, төрле яшьтәге кешеләрнең ялы оештырыла. Бәйрәм чарасы хакында алдагы минутларда. Мәдәният хезмәткәрләре тыңгысыз җаннар. Алар районда уза торган барлык чараларның күрке, бәйрәмнәрдә дә, ялларда да тырыш хезмәт куялар. Бәйрәмдә катнашучыларны муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галиева һәм мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова котлады һәм рәхмәт сүзләрен җиткерде. Күп кенә республика күләмендәге конкурсларда катнашып, лауреат исеменә лаек булдылар. Грантлар белән генә дә без сезнең белән күпме миллионлаган акча эшләдек быелгы елда гына да. Аллаһка шөкер менә безнең район һәм шәһәр мәдәният сарае. Бүгенге көндә музыка мәктәбе, шулай ук инде безнең музей республиканың капиталь ремонт программасына кертелде. Тантаналы шартларда иң яхшы хезмәткәрләргә төрле дәрәҗәдә мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Бүләкләнүчеләр арасында Ләйлә Инсапова да бар. Инде 10 елга якын Карамалы авылы мәдәният йортында җитәкче. Үз эшемне бик яратып эшлим. Безнең клубыбызда бик күп түгәрәкләр эшли. Аларның һәрберсендә өлкәннәр дә, яшьләр дә, балалар да йөриләр. Аның белән генә тукталып калмыйбыз, төрле чаралар үткәрелә мәдәният йортында. Шагыйрәләр белән очрашу, әниләр бәйрәме дисеңме, җиңү бәйрәме, сабан туй һәм башка бик күп бәйрәмнәрне бергәләп хезмәттәшләрем белән башкарабыз. Бүгенге шушындый матур бәйрәм белән барсында котлап китәсем килә. Барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек. Үз эшенең чын остасы булган Розалия Хабибуллинаның хезмәт юлы 55 елны тәшкил итә. Әле бүген дә сафта ул. Сәнгать мәктәбендә балаларга вокал дәресләре бирә. 1960 елда мин Азнакайның сәнгать мәктәбе ачылды һәм шунда укырга килдем. 10 яшьлек чагым килеп кердем дә, шушы гомерем буе шушы мәктәптә эшләдем. Хезмәт юлым шунда. Шуңарга күп тә җыелгандыр инде. Кешеләргә шатлык, рухи байлык үләшүчеләргә багышланган тантана күңелле мизгелләргә, җыр, биюгә бай булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Галиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. 1 апрельдән җөмһүриятебездә санитар-экологик 2 айлык башланып китте. Бу уңайдан Азнакайда да оешма предприятиеләр хезмәткәрләре җыештыру өмәләренә чыкты. Безнең инде менә 1 апрельдән 31 майга хәтле 2 айлык игълан ителде. Бу инде безнең Азнакай шәһәре буенча гына түгел, район буенча. Монда инде шәһәр, Актүбә бистәсе, авыллар, димәк, бөтен район буенча, республика буенча инде ул менә 2 айлык кысаларында biz җыштырабыз инде менә урамнарыбызны. Шул кадәрле күңелле, шул кадәрле эшләргә дәрт бар. Систара бөтен дөнья. Менә артан яшелләнеп бара, үләннәр чыга. Минем инде әйтәсем килә, менә шушындый матурлыкны якларга, сакларга кирәк. Спорт яңалыклары. Шәһәрнең Алга футбол манежында район башлыгы кубогына Фиджитал футбол буенча ярышлар узды. Аны оештыручылар районның яшьләр үзәге һәм алдынгылар хәрәкәте иҗтимагый оешмасы лидерлары. Көн дәвамына сузылган яңа төр форматтагы турнир хакында тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Әлмәт, Казан, Бөгелмә, Азнакай шәһәрләреннән килгән уенчылар виртуаль уенда, ә аннар өчен мәйданчыкта көч сынаштылар. Уен шарты буенча һәр команда составында 5 кеше. Кемдер беренче тапкыр катнаша, кемдер узган ел призлы урыннар яулаган. Без бүген 2 состав алып килдек. Безнең Азнакай командасы дип заявлять иттек, и Әлмәт командасы дип. Былтыр без үзебез шушы турнирда 2нче урында калган идек. Быел инде яшьрәк малайларга уйнарга дип возможность бирдек. Беренче тапкыр гына түгел, еш мондый мероприятиеларда катнашабыз. Уңышлар да бар. Я Сакчыбы. Мин Актүбә бистәсеннән футбол белән 7 ел шөгыльләнәм. Футбол миңа команда уены булуы белән ошый. Уйныйсың һәм канәгатьлек кичерәсең. Чемпионатларда кубок утканым да бар. Татарстан и чемпионат Татарстан. Турнирда катнашучыларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләде. Самое главное, без травм,
Яхшы гына иттереп шы соревнованиеда катнашырга, мотор иттереп уйнарга. PlayStation есть все условия созданы, и поле, и покрытие хорошее, поэтому огромное спасибо, что приехали. Уенчылар спорт осталыкларын һәм тәвәккәллекләрен күрсәттеләр. Соңыннан голлар суммаланды һәм җиңүчеләр билгеләнде. Нәтиҗәдә азнакайлылар җиңү яулады. Әлмәт командасы 2нче урында, районның тагын бер командасына 3нче урын бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясы. Игътибарыгызга белдерү җиткерәбез. 5-6 апрель көннәрендә Азнакай боз сараенда күмәк бозда шоулары оештырыла. Боз сараена рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.